Моңарчы югалганнарда Сейд һәм Дезмонд минем өчен боралакка утырды. Мин аларны табарга тиеш. О, ярабым, Сидут шортлау мәддәсе. Лапидус. Әйе, алар кая китте? Ниндидер оранжереяга. Күрәсең, анда Лайнусын тотарга телиләрдер. Син утрауны теләгән вакытта күчерә алсаң, нигә син моны мылтыклы жүләрләр килгәнчә эшләмәдең? Бу соңгы чара. Син оранжереяга керерсең. Лифт сине орхидея станциясына алып төшәчәк. Гафу ит, мин ишетми калдым бугай. Ләкин мин кораллы егетләр белән нишләргә тиеш? Ничә тапкыр кабатлап була, Джон? Һәрвакыт ниятем бар. Бу Джек һәм Сойер эзләре түгел. Кем булсагыз да, хәзер үк чыгыгыз. Мин Бенджамин Лайнус. Сез мине эзлисез. Ханымнар һәм әфәнделәр, Ашаникның 815-нче очышында исән калганнар. Бу очкычтан башка исән калганнарны табу өмете бар дип уйлыйсызмы? Юк, бу мөмкин түгел. Нигә шалтыраттың, Джек? Син ишеттең дип өметләндем. Җиназага килерсең дип көттем. Нигә миңа җиназага килергә иде? Бер нәрсә дә үзгәрмәячәк. Юк, мин туйдым. Алдап. Миңа китәргә кирәк. Ул мине эзлишәк. Китмә. Без китәргә тиеш түгел идек. Юк, тиеш идек. Сау бул, Джек. Без кире кайтырга тиеш, Кейт. Без кире кайтырга тиеш.